Исәнмесез, кадерле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Сезне сәламлим мин Ранил Нуриев. Һәм шушы тантаналы минутта TMTV каналында музыкаль биеклек дигән өр-яңа тапшыру башлану турында игълан итәм. Изге сәгатьтә башлыйбыз. Бу тапшыруда без сезне татар эстрадасының иң-иңнәре белән таныштырып кына түгел, аларның иҗатына якынайыр өчен мөмкинлек бирәбез. Нәкъ сезнең игътибарыгыз белән безнең хит-парад төзеләчәк һәм бары тик сезнең тавыш апрельдә узачак TMTV премиясына лаек булучы башкаручыларны сайлаганда хәл иткеч булачак. Әйе, сез дөрес ишеттегез. TMTV каналы үзенең премиясын игълан итә. Иң шәп җырчылар, иң танылган йолдызлар бары бер каналда, бары бер концертта һәм бары тик сезнең өчен. Белүгезчә, эстрадабызның яшь җырчысы Ленар Яшин җырларын үзе яза, үзе башкара. Язылган җырларның берсе "Бүтән булмыйм гашыйк" башкаручының исемен татар халкына танытты. Тиз арада гашыйк булмаска ант иткән җырчыга яшь кызларның игътибары артты. Интернет челтәрләрен шау-шу китереп, җырчының иҗатын яратучылар Ленарның исемен кайда гына язмадылар инде. Кәгазь битләреннән башлап тәннәренә кадәр. Күптән түгел шоу-биз тапшыруын төшергәндә яшь җырчы җәрәхәтләнгән, хәтта хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр булган. Ленарның иҗат юлында уңышлар телибез һәм аның клибын рәхим итеп каршы алабыз. Сапсары чәчләр, җидер төстә күзләр. Мин карарга ялдым, ләкин беләм алар гүзәл ул иреннәр. Синең елмаюың, әйт әле Ходаем, нигә миңа аны юлладың? Ямь-яшел балым, һәм барыбыз икәү, җиңел генә атлап, һәм дә нидер сөйләү. Минем күзләр синдә, йөрәгем дөп-дөп тибә. Түз Ленар, бары гашыйк була күрмә. Кирәкме сиңа, бары бер-берни булмас, зинһар алдаланма. Сүндереп башны, мин очтым күккә, ышанып сиңа, урын биреп йөрәктә. Кая мәхәббәт, кайсына гашыйк булма, барысы да бары якын дустыңа уршакта булышыр, ташлап китмәс, ярдәм кулын сузыр. Бүтән булмыйм гашыйк, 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 бүтән булмыйм гашыйк. Хавзы бир тәмәке, юк берекене. Мин үзем болай тартмыйм, бир әле тагы берне. Чыгарып төтенне, уйлыймын синең хакта. Нигә болай булды соң бу ачудан тактага? Авырсын кулым, әрнесен йөрәгем. Ә син нишлисең микән, мөгаен көләсең? Уйнап кистәр белән, уйламыйча берни. Син әйттең ялгыш булган, мин сине сөймим. Ачып ишекләрне, үзеңә җәлеп иттең. Көне-төне SMS, фотолар җибәрдең. Сүндереп башны, мин очтым күккә, ышанып сиңа, урын биреп йөрәктә. Кая мәхәббәт, кайсына гашыйк булма, барысы да бары якын дустыңа уршакта булышыр, ташлап китмәс, ярдәм кулын сузыр. Бүтән булмыйм гашыйк, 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 булмыйм гашыйк, бүтән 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 булмыйм гашыйк. Киләсе резидент безнең канал өчен гомерен куркыныч астына куйган иде. Сүз Илназ Гарипов турында бара. Үз заманында безнең каналда алып баручы булган Илназ үзен талантлы җырчы булуы гына түгел, кыю егет булуын да исбатлады.
Ул шоу-биз тапшыруында парашюттан сикерде. Анда кичергән хисләр әле дә истә ди җырчы. Шулай ук бу җәйдә Илназ TMTV Production белән берлектә «Әй чабабыз» җырына клип төшерде. Ул клип тамашачылар белән яратылып өлгерде инде. TMTV каналын әлбәттә карыйм. Яраткан тапшыруым шоу-биз. Үзем алып барганда мин аны аеруча яратып карый идем дип көлде җырчы. Илназның өр-яңа клибын сезгә тәкъдим итәбез. Bir minutqa to'xtabdin olali Düşüp qalda turmush arbasından Yoqdi xatiralar barlar vaqt Mashaqqatli kunlar orasidan Bir minutqa barin unutali Izga tushir biz mangiga tugal Nilar deb javob berar ekan Fanilikda isarlangan ko'ngil Ey shababaz vaqt jitmiymish Turmush degan vaqt uyanda Bir minutlik dünyada Bir minutqa sabır etib qara Turmush imsindirib turgan malda Aqlanular g'ina birini turmas Kitib barsak ruhi yorli halda Bir minutqa to'xtabdin olali Düşüp qalda turmush arbasından Yoqdi xatiralar barlar vaqt Mashaqqatli kunlar orasidan Hey shababaz vaqt jitmiymish Turmush degan vaqt uyada Bir minutda vaqt topa olmaymiz shu O'zi bir minutlik dunyoda Bir minutlik dünyada Аңа Energizer батарейкалары кирәкми. Ул болай да үзенең энергетикасы белән тамашачыларның йөрәк тибешен тизләтә һәм үзләрен биетә ала.
Сөз Мөнир Рахмаев турында бара. Венера Ганиеваның курсын тәмамлаган җырчы ут тизлеге белән зур сәхнәгә менде һәм әлеге көнгә кадәр лидер позициясендә тора. Күптән түгел TMTV каналы Мөнирне актер икәнен дә ачыклады. Хәзер бар яктан уңган, тамашачылар белән яратылган Мөнир безнең каналда яшьлек тавышы тапшыруын алып бара. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, бу аңа шит булган эш уңышлар китерә. Мөнирнең клибын бергәләп карыйбыз, дуслар. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Yaktı hiç günelinde, beyrem tuğan gününde. Dost tuğan yakınların, kutluy seni ul günde. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip көңіл aşı, көңілнің şun demelle. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Kütüplerle alasın, şoplanıplar kalasın. Tüleklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tülekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Bəxtli kileşekler. Тыйнак, аралашучан җырчы Эльмира Нагыймова «Буламы соң» җыры яңгырагыннан соң үзен популяр итеп хис иткән. Беренче клибын Эльмира «Ярат димим» җырына төшерде. Клипның сюжеты буенча Эльмира егетенә үч итәргә килә. Җырчының бу клибын YouTube'та 600 меңнән артык кеше караган. Әлеге вакытта җырчы үзенең киләсе альбомы өстендә эшли. Шул сәбәпле күптән түгел альбом төшлеге өчен профессиональ фотосессия үткәргән. Әйтеп үтәргә кирәк, җырчы TMTV каналын яратып карый. Эльмира гына түгел, Ишминвода яшәүче әти-әнисе дә һәм якыннары да ярата безнең каналны. Менделеевский районда безнең каналны Литай операторлары аша карыйлар. Ниндидер сәбәпләр аркылы сез TMTV каналын күзәтә алмыйсыз икән, операторларыгызга мөрәҗәгать итегез. Бергә булыйк. Кеттік. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Кунакта безнең бүген Эльмира Нагыймова. Һәм без
Бүген шын саф мәхәббәт турында сөйләшергә булды. Илмира, бәлки син үзеңнең шын мәхәббәт тарихыңны безгә сөйләп узарсың. Озгағына юғалсам да юқсына йөрәк. Озгағына юғалсам да юқсына йөрәк. Үзеңдә тоясың җаным, син миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Үзеңдә тоясың җаным, син миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Саулык белән яшәтсен Ходаем сине, саулык белән яшәтсен Ходаем сине. Мин бөтен синең белән бәхетем минем, бәхетем минем. Мин бөтен синең белән бәхетем минем, бәхетем минем. Илмира, бездә беренче шалтырату тыңлап карыйк әле. Алло, матурым, Сәлам. син миңа кияүгә чыгасыңмы? Илмира, сиңа кияүгә чыгырга тәкъдим ясадылар. Язмыш безне тиң итеп яраткан бугай, язмыш безне тиң итеп яраткан бугай. Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай. Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай. Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай. Без бик тә бәхетле бүген яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай, яшәгәчә шулай. Мөләйем йөзле, гитарада уйнап яшьлегем шишмәләре дип җырлаган кызны хәтерлисезме? Ләйсән Гимаева гитара телләре белән тамашачыларның йөрәген яулады. Үз заманында яшьлегем шишмәләре җырын әбиләр дә, бабайлар да, хәтта сабыйлар да яттан җырлап йөри иде. Әле дә күпләре туган тумачалар белән кичләрдә җыйганда моңлы шишмә уяна кич дип Ләйсән Гимаеваның җырларын сузалар. Белүгезчә, хәзер Ләйсән җырлаудан башка PMTV каналында шоу-биз тапшыруын алып бара. Бар яктан уңган Ләйсәнне каршы алабыз. Әллә юригенә микән, нигәле син җанашым, ятыларга күз салма диеп, үпкәләгән буласың. Җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй җанашым, җанашым, җанкаем син минем. Җанашым, җанкаем син минем. Син генә бит син кояшым, күңелемнең күгендә. Нинди бәхет ярый талдым, сине үземә. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй җанашым, җанашым.
бергенә рәхмәт елсын булганыңа эзләп сөюләреңә әй җанкаем җанашымла әллә ниләр уйлама йолдыз күренәмен якты кояш булганда әй җанкаем җанашымла әллә ниләр уйлама йолдыз күренәмен якты кояш булганда әй җанашым әй җанкаем җанашымла әллә ниләр уйлама йолдыз күренәмен якты кояш булганда әй җанкаем җанашымла әллә ниләр уйлама йолдыз күренәмен якты кояш булганда әй җанашым Эльмира Сөләйманова синең белән җырын башкаруы булды, шул ук минутта барлык тамашачыларның йөрәген яулап алды. Аның моңлы тавышын ишетеп битараф калырга мөмкин түгел. Эльмира талантлы җырчы булудан башка, әле ул олы йөрәкле әни дә. ТМТV каналын карарга бик яратам, әмма балалар мультфильм карарга теләгәндә, аларга каршы килә алмыйм инде. Ә менә алар йоклаганда, телевизор тулысынча минем кулга күчә. Анда инде рәхәтләнеп барлык тапшыруларны карап барам ди җырчы. Безне яраткан һәм без яраткан җырчыны каршы алабыз. Yaramaz balam yazmışına kağılmasın balan aşısı balam balakayım balan aşı aşama bir gözüp aşı balamның demleri ömürge kalır singip balakayım balan aşı aşama bir gözüp aşı balamның demleri ömürge kalır singip uzaklamaz karlar yağar jayatır şıbalanın yazmış yolu yaktı bulasın ey Hudayım balamının balakayım balan aşı aşama bir gezip aşı balanın demleri ömürge kalır singip balan aşı bulsa da o şeşegi maturanın ağır şakıda yerdem suzgan unutma Huday barı
балақайым балан ашы ашама бір көзі ашы баланың дәмнәрі ғұмірге қалыр сіңір балақайым балан ашы ашама бір көзі ашы баланың дәмнәрі ғұмірге қалыр сіңір ашы баланың дәмнәрі ғұмірге қалыр сіңір ашы баланың дәмнәрі ғұмірге қалыр сіңір Иркә Йылдызлар фабрикасында катнашып, үз тормышындагы беренче татар җырына юл салды. Аннан артык бу фестивальдә ул Хания Фәрхи белән дуэт та җырлады. Һәм бу татар җыры фестивале башкаручы өчен соңгысы булмады. Уңыш аңа елмайды һәм тамашачылар яратты. Нинди җыр аңа популярлык яуларга ярдәм итте дигән сорауга төгәл җавап биреп булмый. Чөнки һәр җырны тамашачылар яратып һәм аерым игътибар белән каршы ала. TMTV каналы сезнең җырчыга булган мәхәббәтегезгә кушыла һәм аның иҗат җимешен сезгә тәкъдим итә. Матурларга кызыкмагыз, таянығыз акылларга. Алдынмагыз, алмаштырып кимешләрне алтыннарга. Кимешләрне алтыннарга. Аларга карап алданып, кызга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап саргаеп яшәргә калмыйм дисәң. Җанына тең булмасларга күңелем төшмәсен икән.
Безнең команданы тәмле көрәш тапшыруында 2 тапкыр татлы ризыклар белән сыйлаучы, язлар килде дип җырлаучы Артур Марат дуэтына еш кына нигә дуэтыгызга берәр оригиналь исем тапмадыгыз дигән сораулар бирәләр. Без бу сорауга җавап кайтарабыз. Артур Марат дуэтына башка исем кирәкми, чөнки аларда Татарстанның ат казанган артистлары дигән исем бар. Бу дуэт турында күп сөйләмик, бары тик җырларын тыңлыйк. Монда сүзләр артык. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең, наз булганга яшәүм ямле дә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер, бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем, кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Üzülüpler yaratуым сине, яшәүмнең мәгънәсе ямәдә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Бул әле минем яннарымда бер күрүдә сиңа гашык булдым. Аллар күрдем, алмадым, гөлләр күрдем, өзмәдем дигән гади сүзләр халкыбызның күңеленә якын булган моңнар белән Фирдус Тимаев татар эстрадасына бәреп керде һәм тамашачыларның йөрәк түрен яулады. Үзе җырларын яза, үзе башкара, тормыш иптәше Резидә белән бәләкәй генә улларын үстерә. Шул арада гастрольләрдә йөреп тулы заллар җыя. Аннан артык, әле ул күптән түгел җырлауы тапшыруын алып бара башлады. Ничек ул барысына вакыт таба? Нәрсә дип әйтәсең? Талантлы кеше бар яктан да талантлы. Иң мөһиме, Фирдус безне киләчәктә дә шулай куандырып торсын. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арты, ел ямгагы, сүтә. Хәзер булай. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә. Сиздермичә, хәлсез картлы килеп җитә. Бергәләп. Яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый. Яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле
izler salıyk. Kulları küderdi kaza. Aylar tüge, yıllar tüge. Ömür yolun barı matur, düşler bizi armaz salmaz yüreklerine. Birgene Jimmiş bulur, kilip görür Gömerkeze kadar yaşap kalayım, yaşap kalayım, yanıp kalayım, yanıp kalayım. Bu durmuşta iyi gerekli özler salayım. Yaşap kalayım, yanıp kalayım. Bu durmuşta iyi gerekli özler salayım. Güderdi kulağına. Rozi, hele, zümbara, gidelim. Köşelikini uyga salıp sana sular. Yaşayamam durmuş gibi saklar için sizlerinde jirde tuğar gitti. Yaşap kalayım, yaşap kalayım, yanıp kalayım, yanıp kalayım. Bu durmuşta iyi gerekli özler salayım. Yaşap kalayım, yanıp kalayım. Bu durmuşta iyi gerekli izler salayım. Gömerge gömer kile Emecirige yana sabıy ova sala. Ya hazırlay, hayallarını aşarırga bu dünyada senin benim devam kalar. Güderimiz kullarına. Yaşap kalayım, yaşap kalayım, yanıp kalayım, yanıp kalayım. Bu durmuşta iyi gerekli özler salayım. Gaza! Yaşap kalayım, yanıp kalayım. Bu durmuşta iyi gerekli özler salayım. Bu durmuşta iyi gerekli özler salayım. Kozanlarda iyi gerekli özler salayım. Rekme! 2000-нче елларда тимәсен тик күзләрем җырын һәрбер өйдә ишетергә мөмкин иде. Сез ул җырның сүзләрен әле дә яттан беләм дисәгез, мин бер дә аптырамас идем. Гүзәл Уразованың җырлары ниндидер сихри, үзенә генә хас булган көчкә ия. Ә Илдар Хәкимов белән кавышкач, бу көч икеләтә арта. 2000 иясеннән торган күркәм гаилә бер концерт сезонында 160-тан артык концерт бирәләр һәм гел тулы заллар җыялар. Шундый тынгысыз, тыгыз графикларында алар барыбер безнең каналны карарга вакыт табалар һәм сезгә, кадерле тамашачылар, үзләренең сәламнәрен җиткерәләр. Жаным, шундый матур җирләр кара әле. Без кай тирәдәсең ул? Матур шул сөйклем, без тайгада. Ә монда аюлар, бүрләр дә бар микән? Кем белә инде аны? Тукта әле. Нәрсә булды? Безнең бензин бетә ахыры. Утырабыз. Жылытырмын, эретермен, батқан болсаң
Скажите, говорят, вы сделали это все специально. Без сезне татар эстрадасының иң-иңнәре белән таныштыра гына башладык. Алар хакында күбрәк мәгълүмат белергә теләсәгез, һәр атна сайын якшәмбе кичке 6-да музыкаль биеклек тапшыруын карагыз. Шул чакта гына сез киләсе атнада кем безнең хит-парадтан төшеп калачак, ә кем премьера булып киләчәк икәнен беренче белерсез. Һәм әлбәттә, йолдызлы яңалыклар бары тик сезнең өчен. Кабатлап үтәм, узачак TMTV премиясын кемнәр яулар икәне сездән тора дуслар. Карагыз һәм безнең белән булыгыз. Мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока-пока.